Семейде әлеге бәйге 2000 елдан башлап уздырыла. Шушы чорда конкурста Казахстан, Татарстан, Россия регионнары, Орта Азия илләре, Кытай, Германия, Франциядән 10 меңнән артык кеше катнашкан. Семейне дөнья җәмәгатьчелегенә таныткан конкурста ул иртыш моңнары. Җыр ярдәмендә без татар дөньясын берләштерүгә үз өлешебезне кертәбез диләр оештыручылар. Шуны саклап, алга апарырга, күтәрергә, бүтән халыклар белән бер уровеньда булырга мин куанам. 500 катнашучыны берләштергән быелгы бәйгедә автор башкаручы Гөлфия Салихова һәм районыбызның танылган икенче бер җырчысы Фәридә Сәгыйрова Татарстанны тәкъдим иттеләр һәм әйтергә кирәк сынатмадылар. Иң күп катнашучысы булган вокал соло номинациясендә Фәридәбез икенче урынга чыкты. Татарстаныбызның җырчылары менә Фәридә белән Гөлфия дибез бигрәк мотор йөрде. Мен калды аларның татарның саф моңын җиткезеп халыкка. Автор башкаручы Гөлфия Салихованың уңышлары тагын да куанычлы. Ул бер юлы 2 нәфис сүз һәм вокал соло номинациясендә җиңү яулады. Моңардан кала ул 2 көн буена фестивальнең гала концертын да бер дигән итеп алып барды әле. 500-дән артык катнашучылар. Шулар арасында менә безнең Нурлатыбыз җиңүче булып сезгә бүләкләр алып кайтабыз, урыннар алып кайтабыз. Иртыш моңнарында татардан кала урыслар, әрмәннәр, кытайлар җырлады. Кытайда яшәүче һәм әлеге бәйгедә 5 меңләп татарны бер үзе тәкъдим иткән Фәдилә Шамил чыгышын зал көчле алкышларга күмде. Татарстанның җырларын өйрәндек, без бик яратабыз. Безгә бик яңа ишетелә ул җырлар. Иске җырларны без онытмадык. Biz de eski җырларны бик яратып җырлыйбыз. Павлодар һәм Караганда, Барнаул һәм Усть-Каменогорск һәм тагын әллә ничә төбәктән 3 яшьтән 80 яшькә кадәрге җырчылар бу көнне моңланып, дәртләнеп татар җырын башкарды. Зал әле көчле итеп кул чапты, әле бердәй тын калып уйга чумды. Сәбәпчесе татар моңы иде. Мин татар моңы белән үстем, әдим гармонда уйнаучы дәним җырлаучы идем. Шуңарга мин бик яратам туган җырларыбызны.